Адам баласын ризык йөртәдиләр. Безнең бүгенгә дигәне башкалабыздан шактый читтә тәгаенләнгән мөгаен. Татарстанның Самар өлкәсе белән чиктәш авылларының берсендә кунактабыз бүген. Бер яктан урманнар, икенче яктан күл каймалап алган Кәкре Атау авылында. Күчтәнәшкә дигән икмәгебез дә шушы авылда гомер итүче бер матур гаиләнең табын түрендә урын алачак. Кәкре Атау турындагы мәгълүматлар 1782 елга барып тоташа. Авыл буена зәңгәр тасма булып урнашкан күлнең бер борылышында калкулыгы, гади тел белән әйткәндә атавы бар. Элек ул Рус күле дип йөртелсә, соңрак Кәкре исеме дә тагыла. Җирле халык игенчелек, терлекчелек, балта һәм аяк киеме ясау кәсебе белән шөгыльләнгән. Мәдрәсәсе, 2 җил тегермәне, 2 вак кибете эшләгән. Төн буйыклы күл, бедрә таллар, зифа буйлы камышлар. Бик күпләрнең хыялындагы йорты нәкъ менә шундый җирлектә урнашкандыр. Безнең бүгенге геройларыбыз Кәлимуллиннар исә әлеге манзараны көндә күзәтә. Нинди гаилә ул дисезме? Монысын инде гаилә учагы тапшыруын карагач үзегез дә белерсез. Тамырлары, нәсел-нәсәбәсе Кәкре Атауга береккән әлеге гаилә белән күрешүгә эстрадада кайнаучы Рәфис Кәлимуллин атлы егет сәбәпче булды. Башта гомер иткән шәһәре Казанда күрешербез дисәк тә, очрашу урыны итеп Норлатны, туган ягын билгеләдек. Тирә-якта һәр эшкә осталыгы белән абруй казанган туганнары да якын тирәдә урнашкан, әти-әнисе дә биредә яши. Өйләнешкәнче туган авыл урамнарын шактый бергәләп урадыгызмы? Урадык инде, урадык. Мотоциклга да утырып җирдек, алмада бастык. Капка төпләрендә дә утырдык, капка баганаларына күчереп куйдык, скамеяларны да күчердек. Шак-шак куйдык, шак-шак. Шак-шак куйдык. Аны нәрсәсең? Тәрәзәгә бәрәңге белән җип белән сузып шыкылдатасың да җипнең икенче очыннан. Үзең качасың бер. Берәр җирдән тартып торасың. Да тартып торасың. Теге шугабы инде ик куп битәй. Кайберләр җип буенча бара шулай. Кызлы йортларгамы инде? Кызыга да анда тересе була. Капка устраик. Капка. Терек бит капка. Нидән җиңел капка бит инде. Янда җип белән бәйләп куйган. Бу капканы алабыз да хәзер бер анда 1-200 метр бүтән җиргә бәйләп куйып капкалар алыштыр шулай шулай. Шундый янда бар бездә. Кызык инде, но Шырына күрә. Алар күптән артта калды. Шу уеннарны өйрәтәсезме соң бүген оныкларга? Аныклар күбрәк. Оныклар безнең янга кунакка гына кайтып китәләр шул. Аларны өйрәтеп тәлкермибез, әтиебез әле бүгендә зур әтиләре эштә. Алар йокларга ятырга җыенганда гына кайтып килә. Авыл хуҗалыгында бит шундый ул. Я пока кышкына сез бушамыйсың. Ну барыр инде бушаганнарда инде әтәбез. Шулай уйнадык дип. Хәзерге балаларның бит үз уеннары. Эш кушасызмы соң оныкларга кайткач, әзрәк? Мин кушам. Нәрсәләр эшләтәсез? Идәннәрдә малайым ул, кызым ул, идәннәрдә юдырам. Сауытлар да юдырам. Җыртлар да себертәм. Кушам эшләтәм. Икегез дә бер авылдан. Әйе. Ничек сөйләшеп аралашып киттегез? Әллә инде бергә укыдыгызмы? Бергә бер мәктәптә кайнашып үскәч шунда гашыйк булдыгызмы? Менә шулай чираклы рәвештә бергә кино карадык. Авылда. Әйе. Аннан соң кызлар белән бастырайым. Аның сеңлесе Мәләкәстә эшләйде, укыйды. Ниләр сагызап кайткан, шәйр алып кайткан. Бөтенесенә бирә. Миңа чират җитте дә. Синең белән ди бүлешергә туры килер инде ди. Юк, мәйтәм бөтенне ашыйм. Мин бүлешергә яратмыйм дим. Менә шуннан сөйләшеп киттек. Шуннан аңлап алгандыр инде Рәшит абый. Үзенеке итсә, димәк ул беркемгә дә бирми бүлешми икәнлеген. Әйе. Ана шуннан беренче ел китте. 41 ел. Көнләшкән вакытларыгыз буламы бер-берегезнән? Мин күбрәк көнләшәйм. Мин бөтен кешедән көнләшәйм. Бердә кинәшү. Идем дим инде хәзер бит инде олыгайгач инде. Көнләшсәң дә андый хисләргә әзрәк тоясың. Ирек бирмисең. Ну яшә анда көнләшәйм. Кайсыгыз кызулырак? Мин бит гаиләдә җиденче бала, шуның өчен бик кыздырырга өйрәтмәннәр мине. Мин инде сабыр итеп азрак булса да түзеп калырга өйрәнгәнрәк. Кем кемне җайлап яши? Күбрәк инде мин.
балалар, оныклар берәр сүз әйтәселәр булса, зур әтиләреннән акча сорарга булса да, зур әтиләреннән әйбер сорарга булса да, син сөйләшә тора әле диләр. Син әзрәк сөйләшеп кара, зур әти белән диләр. Мин инде җайлап кына чәй җанында, чәй тавында сөйләшәм. Минем шагыра, мине җиңәләр. Рәшит абыйның күз карашыннан ук әтиләре ризамы, түгелме икәнлеген аңлап үсә дүрт бала. Кул күтәреп, кайыш күрсәтмәсә дә, газизләренең әйтелгән сүзе канун. Иң катлаулы вакытлар мөгаен өлкән балага төшкәндер инде Сирин. Һәрберсен бит карыйсы бар үзеңнән соңгыларны. Карадык инде, Рәфис белән карадык. Рәфис белән икәү без әниләр эштә вакытта, әниләр кайтып килмичә эшләделәр. Беренче әни дояркада эшләде, аннары частный кибеттә эшләде, кибетче булып. Әти инде без йоклаганда китә иде эшкә, біз йоклаганда кайта иде ул. Ә без Рәфис белән тормыш алып бардык. Мәктәптән кайта итә, шундый список була иде. Әнидән язып калдырылган. Рәфис шулай эшли иде. Ул договорлаша белә иде электән. Давай Сирин, беренче минем эшне эшлибез, аннары синең эшне эшлибез дия иде. Шуга итә төркләр карап йоклап бирә идек. Аннары кереп мин уже идәге эшләрне эшли торайым, бөтен эшне идәгеләрне эшли идем. Но ул кыйматны тугылап, пешереп, чәйнекне кайнатып, мине көтеп тора иде. Хәзер пешерәсеңме? Вакыт юк. Монда Салават белән чәчкә рәхәтләнеп тәмле ризыклар гына ашап яшәгән эшләп тормагандыр мөгаен. Чәчәк безнең принцесса иде, монсы принц иде. Салаватка бөтен каймагы. Алар лишь бу җыламасыннар. Туганнар бергәлеген ничек сакларга икән чәчкә Салават? Аралашырга, без Казанда торсак та, сразу бер звоноктан сразу бөтен кайтып шәбез. Монда bir 2 көн булганда, 3 көн булганда торабыз инде. Бергә аралашабыз. Абый белән, апа белән Вакыйга сайын күршәбез Казанда, мондамы? Минемдәге апотыр, миндә самый каугалы инде ул 1 секунд кирә дә җитә. Бер звонок җитә аларга. Звонок җитә. Әти-әниләр үскәндә нинди иде алар? Усал инде. Строг иде. Әти алай усал түгел инде. Ничек инде әти усал түгел инде. Әти кайтып җитә иде эштән, бер рәткә бастыра иде. Безнең әти командир кебек, армиядагы командир кебек. Ул кайта иде, тизелеп басыгыз. И менә без әни, мин, Рәфис, Чәчәк, Салават ул вакытта әле алай тизелеп басырбыз тигелие. И шулай сорый иде. Так, нәрсә эшләдегез? Бүгенге сезнең эшләгән эшегезне сөйләгез. Ул бригадир бит тегене. Ул менә буенча бар. Нәрәт кебек. Нәрәт бирәсезгә. Нәрәт. Ул үзе дә шулай дип атый иде, нәрәт ди. Әгәр инде ашап утырганда кайтып китсә, без ашап утырганда иң беренче сорау иде. Син бер кашыклык эшләдеңме бүген? Ашарлыгың бармы? Дип утырсаң, бар, чыгып эшләп кер, аннары кереп ашарсың. Шулай гына ди. Усал иде. Бөтен серләрне мәсәлән бирә. Бөтен серләрне шулай да. Юк, әти нормальный, яхшы тәрбиядә үстерде. Дүрт бала, дүртесенең дүрт төрдә холык булгандыр инде үскәндә. Күбрәк алар әнисе янда эшне әйтеп калдырып шулай күбрәк эш белән тәрбияләгән булды инде. Без балалар үстергәндә андый әйбер юк иде. Ул хәзер генә психологлар, ул хәзер генә һәрбер гаиләнең үзенең психологы, баланы кичкенә чагыннан ук мәктәпкә керә торган яшьтән үк психологка иң беренче алып баралар. Ә менә ул вакытта кемнең характеры нинди икәнен, холкы нинди икәнен карап торыш юк. Бөтен кешене бер төрле тәрбия бөтен балага. Ышыймы уланарга, ышамыймы уланарга. Авыл җирендә тем более бала бит инде бигрәк тә ул беренче класска җитмәгән була әле сыер куып кайтырга өйрәнә. Беренче класска җитмәгән була каз бәбкә сакларга өйрәнә. Уядан җомыркасын җыеп керә, ул кул арасына керә. Чөнки ул вакытта әле кыр эшләре иде. Чөгендер. Кыр эшләре булгач бит инде өйдә калган бала, аның зуррагы, калган кешеләрен карап, шушы син кыр эшеннән кайткан җиргә азыкта, ризыкта әзерләп куя. Шуның өчен анда аларның характерын кем караган? Менә бу нигезне Рәфис әтинең туган нигезе монда инде бер нәрсә дә юк иде, яңа баштан торгызык диде. Туган нигез төшенчәсе сезнең өчен нәрсә икән? Менә ул чыннан да Рәшитнең күңелендә иде. Ул гел аның күңелендә булды. Без башка җирдә тордык, башка урамда, авылның теге башында ук тордык бит инде. Шуның өчен аның бөтен хыялы шул иде, туган нигезендә йорт салып, туган нигезендә Җирак картлыкка кадәр инде шунда яшәргә бөтен өмете, бөтен хыялы. Тормышка аштаның хыяллары Аллага шөкер, исән сау тигезлек белән яшәргә генә насыйп булсын дигән теләктә инде мин. Шулай булса. Хыялларны чынга ашыру гына түгел,
гаилә кыйммәтләрен барлап, Калимуллиннарга гына хас гадәтләрне дә булдырып яшәргә омтылалар бу нәселдә. Шушы гадәтләрнең берсе килгән кунакны күлдә, көймәдә йөздереп, үзенә күрә бер сәяхәт оештыру икән. Туган авыл, менә шушы күлләр синең өчен нәрсә икән? Минем өчен күп нәрсәне аңлата. Мин шәһәрдә торам, теге эш белән бик мәшгуль булган өчен, үземнең иҗат юлында атлар өчен студия янында булырга кирәк, Казан шәһәрендә торырга кирәк, шуның өчен торам. Булай мин авылда торасы килә. Чөнки мин шул авылда туып үстем, яратам авылны. Минем өчен авыр түгел. Хәзерге вакытта дөресен генә әйткәндә, авылда торыш өчен бик тырыш булырга кирәк. Ялкау булсаң, бу авылда яшәп булмый. Шәһәрдә дә яшәп булмый. Шәһәрдә дә яшәп булмый. Шәһәрдә алай да теге алан сизелми әле барыбер. Нәби. Ай, сәламне. Yani de kozlar üstüne. Talama. Tırmışta da şulay talagan kişiler bula bit koy vakit. Her vakitte de. Alardan nişik şitleşirge tırışasın? Yıllar uzgan sayın okul kredi beteler bit alalar. Hazır anlayayım. Tege etlergen sayın erip durmaysın buydu. Şunun için koy bir şakta ağzına kübüs şey yolup durur. Deşmeğin altın. Deşmeğin altın indirsin. Bik ağır diyen vakitini, qaysı vakitini iskalasın, bik ağır şaklar deysen? Üzümnün turmuşunun yemin temin bildim. Avesтрайтын районга мөмкинчелектәре шикләнгән балалар янына җырларга чакырдылар. Анда балалар гына түгел, алар да бар иде. Шунда барып концерт куйганнан соң мин бер атна йоклый алмадым. Ашый да алмадым, эчә дә алмадым. Йыладым бик каты. Мин теге бик сентименталь кеше түгел. Алай да бик каты йыладым. Мин борчылдым. Атна буе аңама киләлмәдем. Шуннан соң мин аңладым тормышымның тәмен ямен. Аллага шөкер дип, мин һәр көнне шатланып яшим. Нәрсә генә булуына карамастан. Иң зур сөенеч синең өчен нәрсә икән? Кызым тугач. Иң зур сөенеч. Тагын нәрсә? Иң зур сөенеч әти-әнинең исән булуы. Кемдер әтисе юк, кемдер әнисе юк. Минем алар сау исән, бер туганнарым исән сау. Ул минем өчен зур сөенеч. Артыгын сорамыйм, Аллаһ Тәгаләдән сорыйм, кирәкми миңа байлык. Кирәкми байлык бул кытыртагына кешене. Кызагына кешене. Быза дип ышанам. Әлләнди кеше булсын, уларны үзгәртәм. Шуның өчен әти-әнимнең исәнлеген бирсен. Раббыбыз тормыш иптәшем белән тигез яшәргә булсын. Балам исән сау булсын. Калган эшләрбез. Амин. Шулай булсын. Ортайганчы эшлисем килә. Мин эшләгәнне яратам. Ял итәргә яратмыйм. Ял итәргә йөрергә дә яратмыйм. Минем өчен ялмыни. Авылга кайтып шунда әти белән, әни белән бергә эшләү. Әле сарай төзибез. Ничә ел терлек туар тотмадык. Бетергәннән соң тотмадык. Әти белән әни әйтәләр миңа, әйтелә басырбыз. Әйтәм, әйдә. Быел инде сарай төзергә булдык. Атлар аласы килә. Киләчәктә инде Алла бирсә. Фәүзия апа, кеше тормышта гел шат күңелле, елмайып, көлеп кенә йөргән кебек тоелса да, чынбарлыкта аның күңелендә нәрсә кайнаганын бер Аллаһ Тәгалә белә дә, бер үзе генә белә. Менә шундый кайнаган чакларыгыз буламы? Иштеп. Кайнаган чаклар була инде, бигрәк тә шушы яшькә җиткәч, күп вакыт инде гаиләле, шуның зурлык гаиләле тормышка яшәгәч, ул инде кайнап чыккан чакларда була. Шул вакытларда да елмайып калырга көч табасың, чөнки синең күңелеңә карап, синең йөзеңә, чыраеңа карап тора ничә кеше. Менә тора бара, бөтен тормышларны җайга салганнан соң, бер төрле стабильный тормышта яшәп киткәннән соң инде аның елауның менә шундый матур чакларда, шатлыклы чакларда булганы да күп. Әни кеше елагач, әни кеше бит инде тормышның алып баручысы, тормышның учагы диммисең, гаиләнең тоткасы диммисең, әти, әни кеше. Алар елагач бит инде балаларга ни кала? Менә шуңа күрә инде елмайып яшәргә дибез. Елыйсы килгән чакларда, кайнаган чакларда күбрәк нишлисез? Кат итеп әйтеп куясызмы? Әллә җырлап җибәрәсезме? Менә күңел дигәнең каян белә торгандыр инде ул. Шундый күңелсез, елыйсы килгән чакларда сагышлы җырлар килә күңелгә. Шатлыклы чакларда инде шатлыклы, күңелле җырлар килә. Бүген нинди җырлар килә? Бүген миңа инде күптән сагышлы җырлар килми. Хәзер инде сәхнәдә җырлый торган җырларым да күбесе тормыш турында, ярату турында сагышлы җырлар җырлаган да юк диярлек инде. Аллаһка шөкер. Әйдә берәр күпле җырлап алык. Җилле булса да, халык җырлары җырласак кына бит. Җырлыйбыз.
Әйдә иркәм алып барам шишмәләргә суларга, әйдә иркәм алып барам шишмәләргә суларга, шишмәләрдән су алганда су чәчрәтеп уйнарга, әй җаный суларда су чәчрәтеп уйнарга. Тормышлары җыр, сәнгать, мәдәният тирәсендә әйләнгән гаиләдә әңгәмәдәшләре белән әнә шулай әкрен генә йөрәген ача һәрберсе. Тыштан җитди, кырыс булып күренгән Рәфис үзе башкаларның күңеленә сак кына кагылырга тырыша. Бу әтисеннән күчкән сыйфат. Әсерләрен ул күбрәк әнисе белән бүлешкән. Гаилә корган чакта күрше авылга Ульян каласыннан кайтып йөргән кызга күзе төшә. Башта вакытлыча дип уйлый, ә көннәрдән бер көнне әнием, вакытлыча дигәнем озакка бит әле. Кыз сырарга барабыз ди. Тормыш дулкынында бәхәсләшмичә генә тирбәлеп буламысың шулай? Рәхәт кенә. Миңа калса бәхәсләшмичә генә ул булмыйдыр инде. Бер кайф күтәрелеп ала, бер әзрәк моңсуланып аласың. Шуңа күрә инде мин теге бер тигез бара дип уйламыйм. Төрлесе була. Шуның өчен безнең ничек бәхәсләшәбез, шулай тиз дуслашабыз да яратышып та алабыз. Аллага шөкер инде. Лилия, жайлы кешеме Рафис? Жайлы, бик жайлы. Кайсы яклары жайлы да, кайсы яклары жайсыз икән? Дөресрәк. Нәрсә дип әйтим инде? Сүзсез калдым. Сүзсез калдым. Рәфис ул ашык, энергичный, шундый киш бирә торган, тормышны ярата, эшләргә ярата. Әти-әниләрнең ризалыгы бала өчен бик зур сөенеч. Шуңа да һәр адымнарын ук булмаса да, мөһим эшләр башкарганчы киңәшләшеп алуны гадәткә керткәннәр. Гаиләгә бер артлы килеп кушылган килен кияүләр дә әти-әнидән бик күпкә өйрәнерлек диләр. Бергә шулай еш кайнашырга туры киләме соң Фәүзия апа? Бәйрәм сайын инде шундый гаилә бәйрәмнәрендә кайталар инде рәхмәт җавасын барысы да җыелып. Бәлешне бергәндә бик җайлы гына биреләсемән. Ә килен кайнана мөнәсәбәте шулай җайлы гына үрелеп бара микән? Бәлки ул җайлы да түгелдер. Менә татарда бер мәкаль бар. Мәхәббәте белән мәшәкате белән ди. Менә балаң шушы кеше белән яшәгәч, шушы кешене үзенә гомерлек яр итеп сайлап алгач, балаңны яраткач, сөйгәнемнең аркасында сөймәгәнем сөярмен дигән тагын бер мәкале бар татарның. Шуның кебек, менә шулай яраклашасың инде бер-береңә. Аның гадәтләрен мин алам, минем гадәтләрне ул ала. Менә кияүгә килгәннән соң бездә бит инде өлкәннәрдә бәрәңгене тиз генә кырабыз да бәлешкә бәрәңгене, кулыбызда килеш шап-шап турыйбыз да, шулай әзерлибез бәлешкә. Бер вакытны керәм, тыштан эшләр бетереп, Лилиям тактаны куйган, шунда бәрәңгене куеп, жартылаш ясап, шулай турый. Шулай турыйлармы инде дим. Алдым да, чүпрәген алып баргыттым да, әлегене кулым алдым, менә шулай турыйлар, менә шулай турыйлар, менә шулай турыйлар дим. Лилиям шуннан соң алай турамады, әмма мин аныңча турый торган булып киттем. Алай җиңелрәк тә, алай яхшырак та икән. Рәхмәт җавасын сиңа, лайфхак өчен. Бик тырыш кеше, бик уңган, акыллы. Киләчәктә дә шундый әни буласым килә, Алла бирсә. Әтиеңнең менә кайнатаңның үрнәк ала торган сыйфатлары. Ул бик тыйнак дип әйтәме соң инде. Каршы килми, бер сүз әйтми, ясыйс икән, ясагыз, шулай ясагыз. Ничек сезгә була, шулай булсын. Аларга ошамаган рәвештә итеп нәрсәдә дә булса эшләп куйсагыз, тәнкыйть сүз әйтәләрме? Бака эшләмәдек әле, шуның өчен әйтәмибез. Булганы юк әле. Кирәк микән андый әти-әни белән киңәшләшмичә генә эшләү дигән әйбер? Әле һәркемнең үз тормышы үзе өчен үзе җавап бирә дисезме? Юк, төрле моментлар булырга может. Вот. Но алайда, киңәшләшергә кирәк. Менә шушы күзегезгә карап торган балаларда туганлык хисен тәрбияләү иң тәүдә нәрсәгә нигезләнде икән? Фәүзия апа Рәштәгый. Иң элек инде ике кеше тормыш башлый. Аннан соң балалары туа. Менә шушы балаларында нинди дә булса гадәт өйрәтер өчен шушы балаларга үрнәк кирәк бит.
Örnekне аны шушы гаиләдәге ике өлкән кеше күрсәтә. Ир белән хатын арасында уртаклык, ир белән хатын арасында менә шундый элемтә җеп булмаса, балалар аны күрмиләр, балалар теләсә кайсы теләсә нинди тормышта яшиләр, үсәләр. Менә шуның өчен ике арада татулык булганда, балаларга да шушындый үрнәк күрсәтеп, балаларның араларында җылылык, туганлык хисе. Берсе санга санап, берсе яратып, хөрмәтләп яшәү уяна, шундый теләге уяна. Телебезме, теләмибезме, авылның яшьләре ул барыбер аның киләчәге бит инде. Киләчәктә менә шушы балаларның берсегедә булса да кайтып төпләнер дигән өмет ният бармы үзе? Бар инде. Кайсысы кайтыр икән? Баштарак инде кичкенә улыбыз, салаватыбыз яныбызда калыр дип уйлаган идек. Аннан соң армиядан соң карыйбыз, ул шәһәр ягын кайра башлады. Әмма буш вакыты булган сайын Рәфисебез хәзер ешрак кайта. Шуңа күрә, бәлки ул шушы йортның учагын сөндермәстер дигән өметтә яшибез. Үзләре нәрсә дияр икән соң? Үзләреннән Мен ул сорауга өзем җавап бирәсем килә. Салаватында сөйләтик. Бу идә ул салават күбесенчә ул һәр вакытта да ул мен карыйда, аның сүзен мин теге җиткән. Без шулай өйрәнгән инде, ул теге әс сүзле кеше. Кем төпләнә дигән сорауга хәзерге вакытта җавап бирмәм. Без әле яшьләр, әтиләр не яшьләр, әниләр яшьләр. Алар үзләре әле тормыш кыралар, Аллага шөкер, матур гына яшиләр. Без кайсыбыз кайтса да монда, без бөтенебез шул өйгә кайта торган булабыз. Мөһим түгел. Кичкенәсе кайтамы, кызларымы, малае буламы, без бөтенебез бергә шул җирдә җыелырга тиеш. Монда ул сорауга җавап бирергә миңа калса иртә әле. Шуның өчен мин һәр вакытта да монда кайтам. Менә кешеләр шулай кайта, без урман, балык тутыргамы, авылда эшләргәме, без бөтенебез кайтырга тырышабыз. Кемнең вакыты бар инде? Тапшырыгыбызның исеме гаилә учагы булгач, менә бу сорауны бирмәй кала алмыйм инде мин. Сезнең һәрберегез өчен нинди икән ул гаилә учагы? Сирин. Әти-әнинең исән сау булуы, безне көтеп тору. Гилиш Эрашик. Мин гел кайтам, белмим мин. Исән сау. Минем өчен гаилә учагы ул менә бөтенесенең бер уй белән янып, бөтенесе бер ноктада кайнау. Менә ул гаилә учагы була. Алар безнең гаиләнең бөтен кешесенең яшәешен, тормышын күреп, безнең аныкларыбыз да шулай тартылалар. Алар үрнәк алып, шушы гаилә учагы ул бер-берсен карап, бер-берсен тәрбияләп, берсенә үрнәк күрсәтеп яшәү дип аңлыйм мин. Бер ноктада кайнап. Менә гаилә учагы менә шундый түгәрәксәрдә бөтен әти-әни, абый, апалар бергә шул җыелышып, бер төп игә кайтып утыралар. Җыелышу инде, мин шулай дип уйлыйм. Мәхәббәт, җылылык, бергә җыелышу. Шулай дип уйлыйм. Минем өчен ул төп йорт булу, төп менә шул урын кая кайтырга. Бит инде бу итсергән бөтенебез өчен. Бөтенебез җыелсын өчен. Безнең монда кайту ул үзе бер бәйрәм. Традиция һәм инде гомумән гаилә учагы ул безнең барысы да шунда. Монда киленнәр, кияүләр, бер туганнар, әти-әниләр. Үз ара семьяда тәртип булганда, үзеңдә тәртип булганда, һәр вакытта бердән булганда, бер вакытта да гаилә учагы сүнмәй. Шуның белән һәр вакытта шулай дус булып яшик, тәртип булыйк каждыйбызда. Бездә дә, сездә дә тәртип булганда, һәр вакытта гаилә учагы янашак. Әдәм баласына үзенең киндек каны тамган туган җиренә, газиз җиренә кайту, әти-әнисе белән аралашу, ул әйтеп бетергесез көч-куәт исти. Менә шушы кудрәтле хис ул сезнең нигездә дә бар. Бүген килүгә йортыгыздан ниндидер бер тарту кеше безне чакырып тора сыман иде. Моны сүз белән генә аңлатып булмый. Безне менә шушы мизгелләрдә караган һәрбер гаиләдә шулай тартып тора торган газиз нигезләр булсын иде. Аннан көч алып, эшләргә, яшәргә, дәрт-дәрман алып,
куанып гомер итәргә язсын һәр барчагызга. Киләсе гаилә учакларында да шундый матур гаиләләр белән күрешербез дип өметләнәбез. Алар нинди булыр? Анысын инде вакыт күрсәтер. Ә сезгә мин олы рәхмәтләремне җиткерәм. Эшегез тыгыз булса да, безне бик рәхәтләнеп, бер нинди сорау да юк дип каршы алдыгыз. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Исән-сау яшәгез. Амин барысы да шулай булсын.